Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Татарстанда республика көнен билгеләп үттеләр. Бәйрәм программасы Әлмәттәдә оештырылды. Миңа бу бик ошый һәм икенче елга мин тагын киләм. Шакира Галеева 101 яше белән котлаулар кабул итә. Ул районыбызның бер гасырдан артык гомер итүче бер бабай һәм 8 әби исемлегенә керә. Biz 47 yılga birbirimizge bir ağır sözde etmedik. Buna şolay hanım bugün 101 yaşım. Ötkeriye kildik, indani pazdara bittirge. Yaşasın işe köpmü yaşayalım. Әлмәттә нефтчеләрне хөрмәтләделәр. Кара алтын табучылар фидакар хезмәтләре халыкка файда китерә икәненә тагын бер кат инанды. Я уверен, что впереди у нас новые трудовые победы. Бүген республикабызда яңа уку елына старт бирелде. Әлмәт мәктәпләрендә 3000-гә якын бала өчен бүген тәүге кыңгырау яңгырады. Күркәм гадәт буенча уку йортларында тантаналы линейкалар узды. Әлмәтнең Мирза Тахиров исемендәге 1-нче номерлы лицейында да 1-нче һәм 11-нче сыйныф укучылары, укытучылар, әти-әниләр катнашында бәйрәм булды. Белем көне белән уку йорты директоры Рөстәм Шакиров тәбрикләде. Быел лицейның 1-нче сыйныфына 117 бала кабул ителде. Аларга үгет-насихатларын 11-нче сыйныф укучылары да юллады. Барлыгы бу уку елында мәктәпләрдә укучылар саны 29 мең тәшкил итәчәк. Әлмәттә 3 объект ачылды. Әлмәт сәүдә-икътисад техникумы тулай торагы, су саклагыч яр буе һәм спорт кинология комплексы. Яңа объектларны Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов карады. Добро пожаловать в ремонтирование. Әлмәт сәүдә-икътисад техникумы шәһәрдәге иң борынгы урта һөнәри белем бирү оешмаларының берсе. Техникумга 1968 елда нефтчеләр инициативасы белән нигез салына. Чит шәһәрләрдән килгән студентлар саны арту сәбәпле 1970 елда тулай тракт төзелә. 2024 елның гыйнварыннан августка кадәр бинага капиталь ремонт ясалган. Яңартылган тулай тракт бинасының беренче катында уку лабораторияләре һәм остаханәләр урнашкан. Анда студентлар практик күнекмәләрен үзләштерәчәк. Калган катларда дәресләргә индивидуаль әзерлек зонасы булган 1 һәм 2 урынлы бүлмәләр җиһазландырылган. Бүген Әлмәт су саклагычының яр буе матур һәм төзекләндерелгән. Анда кешеләр спорт белән шөгыльләнә. Ачык һавада уеннар үткәрә. Җәйгә һәм велосипедта йөрергә чыга. Мәйданчыкның яңа мөмкинлекләреннән спорт инвентарен прокатка бирү һәм җәмәгать туклануы пунктлары файдаланган инде. Мәйданчыкның яңа мөмкинлекләреннән спорт инвентарен прокатка бирү һәм җәмәгать туклануы пунктлары файдаланган инде. Бу үзгәрешләр 2022 елда Әлмәт уңайлы мөхит булдыру буенча иң яхшы проектларның бөтен Россия конкурсында грант атканнан соң мөмкин була. Проектның уртак инвесторы нефтчеләр. Такого большого количества собак не видели. Шул ук 2022 елда республика рәисе кушуы буенча йорт хайваннарына җаваплы мөнәсәбәт культурасын үстерү проекты старт ала. Аның кысаларында Әлмәттә спорт кинология комплексы булдыру турында карар кабул ителә. Ул керү тамбурларын, кинологлар өчен павильон, уен һәм тренировка зоналарын, кече архитектура формаларын, эскәмияләрне, велопарковканы һәм башкаларны күздә тота. Территория поделена на 2 площадки. Территория 2 мәйданга бүленгән. Бер өлеше өйрәтү өчен, анда белгечләр белән эшләү өчен график буенча кереп булачак. Бу тукымына һәм яшенә карамыйча теләгән һәр эт керә ала. Бу бик мөһим момент, чөнки биредә имгәнү куркынычы юк. Мөхит максималь җайлаштырылган, уен җиһазлары урнаштырылган. Максимально адаптированы. Татьяна Пронина шәһәр читендә яши. Үзе Хлоя белән махсус спорт кинология комплексын ачу тантанасына килә. Биредәге үзгәрешләр шатландыра дип уртаклаша. Ну, очень понравилось. Бик шады, мин бик шат. Мин безнең шәһәрдә этчеләр саны гомумән шул кадәр күп дип уйламаган идем. Шәһәрдә йөргәндә әллә ни юк сыман, монда килгәч аларның күп булуын күрдем. Яңа танышлар булыр дип өметләнәм. А сюда приехали, здесь прям вообще. Халыкның иминлеге мәйданчыкның бөтен периметры буйлап киртәләр кую юлы белән тәкъмин ителәчәк. Ләйсән Галиева, Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
Қолабызда нефть, газ һәм ягулык сәнәгате хезмәткәрләре көнен билгеләп үттеләр. Нефтчеләр үзләре белән иңгәен куеп эшләүчеләргә, төрле һөнәр ияләренә, төбәк үсешенә үз өлешләрен кертүчеләргә рәхмәт белдерделәр. Алдагы атналарда тантаналы чаралар республиканың көньяк-көнчыгышындагы торак пунктларда узган иде. Якты финал аккорды Әлмәттәге бәйрәм программасы булды. Активлык зоналары шәһәрнең 7 мәйданчыгында оештырылган иде. Экстремаль спорт төрләрен яратучылар өчен яңа индустриаль скверда урамнар энергиясе дип исемләнгән урам мәдәнияте фестивале узды. Биредә экстремаль спорт төрләре һәм хип-хоп бию буенча ярышларда катнашырга мөмкин иде. Гагарин урамында энергия жизни дип исемләнгән урам активлыгы зонасы эшләде. Биредә иҗади мастер-класслар, локаль брендлардан дизайн-маркет, уникаль музыкаль чыгышлар, фотозона һәм башка бик күп мавыктыргыч нокталар эшләде. Тантаналы өлеш театральләштерелгән тамашадан башланды. 1000-нән артык артист, музыкант, спортчы, шәһәр эшчәнлегенең төрле өлкәләре вәкилләре һәм әлбәттә инде бәйрәмнең иң төп геройлары нефтчеләр төбәк үсешенә үз өлешләрен кертүчеләргә ихтирам белән Ленин мәйданына чыктылар. Нефтчеләрне хөрмәтләү тантанасы Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов, Татнефть компаниясе генераль директоры Наил Мәганов һәм Әлмәт районы башлыгы Тимур Нагуманов катнашында узды. По праву это праздник сильных, мужественных людей, беззаветно преданных своему делу, целеустремленных и способных на высокие достижения. Именно они на протяжении десятков лет ковали энергетическую безопасность нашей страны, формировали мощный фундамент для дальнейшего развития нефтегазовой промышленности. Все вместе сильная, дружная, эффективная команда, объединенная общей миссией, культурным кодом, ценностями, общей энергией настоящего и будущего. И я уверен, что впереди у нас новые трудовые победы. Желаю всем крепкого здоровья и новых успехов на благо родной земли. С праздником всех вас! Спасибо. Благодарю вас. Һөнәри бәйрәмдә иң яхшы хезмәткәрләр һәм алдынгыларны федераль, республика һәм корпоратив бүләкләр белән бүләкләделәр. Общество с ограниченной ответственностью Афанасий Владимир Иванович. Кичә азагында Әлмәт халкы һәм кунаклары өчен концерт программасы оештырылды. Бәйрәм кысаларында Акбарс яңа сезонга команда составын тәкъдим итте. Презентация беренче тапкыр Әлмәттә хоккей клубы һәм Казан командасының төп иганәчесе Татнефть компаниясе хезмәттәшлегенә 20 ел тулу уңаеннан үткәрелде. Сәхнәгә тулы составта гамәлдәге Петров кубогы иясе Нефтяник та чыкты. Алсу Нуриева, Рафаэль Сафин, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Қолабызда Татарстан Республикасы көнедә вакыйгаларга бай булды. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен 4 мәйданчыкта бәйрәм программасы әзерләнгән иде. Аларда халык һөнәрчелеге һәм иҗат эшләнмәләре күргәзмәсе, остаханәләр, шашка буенча беренчелек, бөтен гаилә өчен интерактив узды. Бәйрәм программасын безнең төшү төркемендә күреп кайтты. Берничә сәгатькә Әлмәтләрнең яраткан урыннарының берсе Яшьләр үзәге мәйданчыгы әкияти осталар шәһәренә әверелде. Биредә төрле милләт вәкилләре үз мәдәниятләрен, халык традицияләрен күрсәтте. Районның авыл мәдәният йортлары белгечләре зур булмаган ярминкә оештырды һәм үзләренең мастер-классларын үткәрде. Алар арасында Раушания Хаҗиева ул тозлы камырдан эшләмәләр ясау серләре белән уртаклашты. Мин Кишишат авылыннан килдем бүгенге бәйрәмгә. Балаларга яңа һөнәр өйрәтергә булдым. Аларга мин тозлы камырдан бәхет дугасы ясап килдем. Биредә шулай ук мәктәпкә җыенырга ярдәм ит акциясе узды. Шул исәптән беренчеләр хәрәкәте активистлары да ярдәм итте. И мы просим сделать фотографию на память с нашими первоклашками и, конечно же, подарить самые искренние овации и аплодисменты этим будущим нашей страны.
Для нас этот праздник очень важен, потому что Безнең өчен бу бәйрәм бик мөһим. Без аны милли бәйрәм дип саныйбыз. Чөнки Татарстанда руслар, татарлар, чуашлар, мордвалар һәм башка халыклар да яши. Без бүген концерт программасында катнашабыз. Шулай ук баланы мәктәпкә җыю акциясендә катнаштык. Портфельләр өләштек. Активистларыбыз илебезнең яшь патриотларына паспортларда өләшүдә катнашты. наши активисты также раздавали паспорта для юных патриотов нашей страны. 1990 елның 30 августында Татарстан Республикасы суверенитеты декларациясы кабул ителә. Республика исеме ТССРдан Татарстан Республикасы буларак үзгәртелә. Бәйрәм 1991 елдан бирле билгеләп үтелә. Мөһим вакыйганы Әлмәт халкы да зур горурлык белән бәйрәм итте. Бу бәйрәм бик кызыклы. Бүген бик күп мастер-класслар үткәрелә. Миңа бу бик ошый һәм икенче елга мин тагын киләм. Мы делали вот такие вот браслетики, делали сережки, картинки разные, рисовали, разные брелки делали. Спасибо, что называли нам такие классы. Кич белән шәһәр халкы һәм кунаклары өчен Татарстанның нефтенең 60 елгы исемендәге шәһәр паркында бәйрәм концерты оештырылды. Анда Татарстан Республикасының атказанган артисты Винарис Ильягет катнашты. Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Барысы да Татарстан Республикасы көнен билгеләп үткәндә ул икеләтә бәйрәмгә шатланды. 30 августта колабызның озын гомерле кешесе Шакира Галеева кунаклар кабул итте. Аңа 101 яшь тулды. Әлеге истәлекле вакыйга белән котларга туганнары һәм якыннары гына түгел, башкарма комитет вәкилләре дә килгән иде. Шакира Хажип кызы Лениногорск районының Куакбаш авылында туа. Сугыш башланганда аңа 18 яшь тулмаган була. Ләкин ул бер дә уйлап тормыйча, бүтән көчен ватанны саклауга бирергә әзер булуын белдереп, фронтка китә. Военкомат юлламасы белән Серпухов шәһәренең 1нче хатын-кызлар запас полкында хезмәт итә. Шакира Хаҗиповна бик яшьли әтисез кала, үзенең балаларын да ялгыз үстерә. Гомере буе Татнефтегаз переработка идарәсенең ремонт механика цехында эшли, аннан пенсияга чыга. Хәзерге вакытта аныклары һәм оныкчыкларының кайгырту һәм назы белән кече улы гаиләсе белән бергә яши. Үз вакытында яшь чагында советлар белән дә бик помогать итте, неләр белән дә инде шулай. Ул без яшь булгач инде. Но без 47 елга бер-беребезгә бер авыр сүз дә әйтмәдек. Менә шулай аның бүген 101 яшын үткәрергә килдек. Инде аны поздравить итәргә. Яшәсен, еще күпме яшыяла. Башкарма комитет вәкилләре дә Шакира Галеевага җылы теләкләрен белдерде. Юбилейга котлау хатлары, чәчәкләр һәм истәлекле бүләкләр тапшырды. В этот торжественный день Бу тантаналы көндә сезгә тирән ихтирамыбызны белдерергә рөхсәт итегез. Чөнки сезнең тормышыгыз игелекле гамәлләргә һәм якты фикерләргә бай. Сез барлык буыннар өчен лаеклы үрнәк булып торасыз. Чын күңелдән ныклы сәламәтлек, энергия һәм иминлек телибез. Оптимизм һәм яхшы кәеф һәрвакыт юлдаш булсын. Алдагы көннәрегез, якыннарыгыз һәм кадерле кешеләрегезнең җылысы һәм ихласлыгы белән тулсын. наполнены теплотой и сердечностью близких и дорогих вам людей. Юбилер үзен бәхетле кеше дип саный һәм аның өчен иң кыйммәтлесе 3 баласы, 4 оныгы һәм 6 оныкчыгы. Ләйсән Галиева, Алсу Нуриева, Александр Исаков, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Шәһәр көне уңаеннан Ознакайда зур бәйрәм чаралары үткәрелде. Шәһәрнең төрле паркларында, стадионында балалар һәм өлкәннәр өчен төрле күңел ачу чаралары, спорт бәйгеләре, күргәзмәләр, мастер-класслар оештырылды. Киеренке һәм мавыктыргыч бәйрәм көне хакында Эльмира Шәрифуллина сюжетында. Ознакайда бәйрәм көне Ишкәев исемендәге ял паркында балалар өчен аттракционнар, хәрәкәтчән уеннар белән башланып китте. Биредә шулай ук спорт ярышлары да уздырылды. Менә шушы бәйрәм көне уңаеннан бик күп кенә чаралар үткәрелә, бик күп кенә матур чаралар, спорт ярышлары үткәрелә, мәдәни ярышлар үткәрелә, бик күп чаралар балалар өчен үткәрелә. Алга таба бәйрәм чаралары шәһәр мәдәният йорты каршында һәм Игелек паркында дәвам итте.
Бүтін Ознакай халқын шушы зур бәйрәм белән котлыйм. Һәрберсенә дә эшләрендә уңышлар. Һәр вакыт шундый матур кояшлы көннәр булсын. Бәйрәмнең тантаналы өлеше юбилейный стадионында Ознакайның үсешен бүгенге икътисадын чагылдырган музыкаль тамаша белән ачылды. Бәйрәмнең дәрәҗәле кунаклары район башлыгы Марсель Шәйдуллин, социаль үсеш буенча Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Татарстан Республикасының Дәүләт Советы депутаты Тахир Хадиев, Ознакай нефть һәм газ чыгару идарәсе начальнигы Алмаз Фәритов җыелган халыкны бәйрәм белән котлап, иң изге теләкләрен җиткерделәр. Ознакай безнең иң матур җирләрнең беренә урнашкан. Ул үзенең матурлыгы белән, хезмәте белән, булганлыгы белән һәм әйтергә кирәк, кара алтынны табучылар да монда. Шуның өчен Ознакайның аның узганы бар. Бүгенге һәм киләчәге дә якты. Хезмәтенә күрә хөрмәте диләр. Әлеге мизгелләрдә төрле өлкәләрдә югары нәтиҗәләр күрсәткән һөнәр ияләренә төрле дәрәҗәдәге бүләкләр тапшыру тантанасы бара. Алар арасында озак еллар нефть сәнәгатен үстерүгә үзеннән зур өлеш керткән Илмаз Таҗиев та бар. Менә Ознакай халкын шушы зур бәйрәм белән котлыйсы килә. Республика көне, шәһәр көне һәм нефтьчеләр бәйрәме белән чын күңелдән котлыйм. Саулык, сәламәтлек телим барысына да. 40 елга якын гомерен балалар укытуга багышлаган Әлфия Шәрифуллинага Рәсәйнең атказанган укытучысы исеме бирелде. Башлангыч сыйныф укучыларына белем бирәм. Эшемне бик яратам. Балаларны, ата-аналарны яратам. Үзебезнең милләттәшләребезне, коллегаларымны шушы бәйрәм белән чын күңелдән котлыйм. Актүбә бистәсендә яшәүче күп балалы ана Әлфия Шәйдуллина Ознакай районының мактаулы гражданины исеменә лаек булды. Бүген көндә 15 бала ятим үстердем. Алар инде гаиләдә үстеләр. Күбесе инде шушы нефтяной отрасларда, төрле эшләрдә эшлиләр. Һәм әни дип кайтып торалар. Мин аларга бик шатмын, сөенәм. Бүген көндә әле бәләкәйләре бар. Кичке якта Ознакайлыларга Татарстан Республикасының атказанган артисты Илсөя Бәдретдинова иң дәртле җырларын бүләк итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлегә шулар, мин Динә Хәсән, шуны һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исәнмесез булыгыз.